Моңаршы югалганнар да. Сау бул, Джон. Сен авылдысы булачак. Шулай гына аны соклап була. Бу утрау гына, Джон. Аны сокларга кирәкми. Бу мөгъҗизалар булган урын. Мөгъҗизалар булмый. Хәзер үк буралактан артык йөкне ташларга кирәк. Беркетелмәгән әйберләрне ташлагыз. Сойер, Монда карапны һавага очыртырлык шартлагыч мәддә. Бу радио кабул итүче җиһаз ерактан шартлата. Гомеремне иминиятләштерергә булдым ben. Син кызымны үтердең. Син караптагы кешеләрне үтердең. Ни шуннан? Boş чыган өчен гафу итегез. Сәгать ничә икәнен әйтмәссезме? Әйе, хәзер 8:15. Санта Роза психиатрия хастаханәсе. Сәйет? Сәлам, Хёрли. Күрешү сәгатьләре бетте, дус. Мин күрешергә түгел. Минем белән китүеңне телим. Кая китәргә? Имин урынга. Нигә мин синең белән китәргә тиеш? Мин сине ничә ел күрмәдем. Чөнки шартлар үзгәрде. Нинди шартлар? Бентом үлде. Нәрсә? 2 көнлек. Нәрсә булды? Үз-үзенә кул салган диделәр. Ничек инде кул салган диделәр? Нигә син аны Бентом дип атыйсың? Ул бит кычкырып сөйләшмә. Безне күзәтәләр. Дус, мин монда үлгән кешеләр белән туктаусыз сөйләшәм. Паранойя җитмәгән иде. Мин атна буе тышта сине саклап утырган кешене үтердем. Паранойя исән калырга ярдәм итә дип уйлыйм. Без кире кайтмыйбыз бит. Юк. Имин урынга китәбез. Ярар алайса. Бераз көт. Шах Хаммат Әк әфәнде.